бабасы минем карт бабайым Шакиров Максум Барый улы. Ул 1924 елның 12 сентябрендә туган. 16 яшы тулгач акча эшләү нияте белән Ленинградка китә. Һәм шунда берничә ай эшләгәч сугышка алына. Сугышта бабайым бик каты яралана. Аны санитарка кызлар госпитальгә алып барып җиткерәләр дә бик катлаулы операция ясыйлар. Операциядән соң бабайымны Сочига ял йортына җибәрәләр. Бабайым анда терелеп беткәч, тагын сугышка китә. Бабайымны Кызыл Йолдыз ордены белән бүләклиләр. Аның бик күп медальләре бар. За победу над Германией, за боевые заслуги. Хәзерге көндә бабайым юк инде, ул үлде. Әтием, әнием, әбиләрем миңа еш аның турында сөйлиләр. Бабайыбыз безгә тынычлык китерүче. Без аның белән горурланабыз.